Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisi var. Kim meyitkə canaza namazın uqıgançı, anı uzatıp bara, ona bir qıraat əcir yazıladı. Kim meyitni anı qəbirgə düşürüp jirləgənçi uzatıp bara, ona iki qıraat əcir yazıladı. Şundan soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nerse ol qıraat dip soragaç, iki qıraat, iki zor taugat indi etken. Шуңа күрә дә күреп торабыз, мәетне соңгы юлга озатуда катнашу ул саваплы гамәл. Шуңа күрә дә менә шушы носилканы күтәреп барган ир-атларда савап эшлим дип тырышалардыр. Ләкин шундый хәлдә булырга мөмкин, юк әле мин тотам, юк әле син тотасың дип бәхәс тә кубырга мөмкин. Андый хәл булмасын өчен, мәсәлән, кеше күтәреп бара икән, күтәреп бара, арыды икән, син мине алыштыр әле дип әйтә. Моның бер проблемасы да юк. Ләкин монда бәхәсләшергә, ниндидер тавыш күтәрергә кирәкми. Чөнки кешене соңгы юлга озатканда башка мизгелләрдә дә савап эшләп була. Мәсәлән, якыннарының кайгысын уртаклашу. Шушы җирләү процессы вакытында ярдәм күрсәтү. Нәрсәдер ашарга алып килү аларга. Менә шушы кайгы кичергән гаиләгә. Алар шушы ашарга пешерү эшләре белән мәшгуль булмасын өчен, аларга шушы яктан ярдәм күрсәтү. Күп гамәлләр мисал итеп китерергә була. Шуңа күрә дә кешенең теләге бар икән савап эшләргә, менә әгәр дә инде ниндидер гаиләгә шундый кайгы килсә, мөселман кешесе, мөэмин кеше, ул тизрәк һәм күбрәк савап эшләргә ашыгырга тиеш.